Хәерле көннәр. Без Пәйгамбәрләр тарихы китабының басылып чыгуга багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Зәбиров Абдурауф хәзрәт Абдулкадыр улы, Миргазиян мәчете имам хатыйбы, Казанның Киров һәм Мәскәү районнары имам мөхтәсибенең фән һәм мәгариф буенча урынбасары, Мөхәммәтшин Рафик Мөхәммәтша улы, сәясәт фәннәре докторы, Татарстан мөфтиенең мәгариф мәсьәләләре буенча урынбасары, Россия Ислам мәгарифе советы рәисе, Россия Ислам институты ректоры, Исхаков Дамир Мәүләви улы, тарих фәннәре докторы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасының бюро әгъзасы, Туган җир, Родной край журналының баш мөхәррире һәм Миргалиев Илнур Мидхәт улы, тарих фәннәре кандидаты, Алтын Урда һәм татар ханлыкларын өйрәнү үзәге җитәкчесе. Матбугат конференциясенә керешкәнче без сүзебезне мөнәҗәттән башламакчы идек. Безнең кунакларыбыз тәкъдиме буенча. Әйдәгез. Ассаламу алейкум, хөрмәтле дин кардәшләребез. Инде шушы чара хөрмәтенә минем һәр мөселман кардәшебезгә мөһим булган Коръән Карим турында бер мөнәҗәт башкарып үтәсем килә. Ашап куй алдыңа Коръән, укы ихлас белән һәрдам. Табарсың дәрдеңә дәрман, кичен көндез укы Коръән. Табарсың дәрдеңә дәрман, кичен көндез укы Коръән. Җаныңны пакълыйм дисәң, үзеңне саклыйм дисәң, сүзеңне аклыйм дисәң, кичен көндез укы Коръән. Сәгадәт табыйм дисәң, мәгърифәт алайым дисәң, Ходаема ярыйм дисәң, кичен көндез укы Коръән. Бәрәкәт табыйм дисәң, әҗер савап алыйм дисәң, изге юлда булыйм дисәң, кичен көндез укы Коръән. Изге юлда булыйм дисәң, кичен көндез укы Коръән. Рәхмәт. Рәхмәт. Абдурауф хәзрәт, менә бу китап басма күпме вакыт әзерләнде һәм сез кемнең хезмәтләренә таянып башкардыгыз? Кыскача гына менә шул хакта әйтеп китсәгез иде. Әйе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина ва набиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин, әмма бәгъд. Без сүзебезне башлыйбыз Аллаһ Раббыбыз Субханаху ва Тааляның гүзәл исемләре белән. Аллаһ Ар-Рахман Ар-Рахим исемләре белән. Барча аләмләр Раббысы булган Аллаһ Субханаху ва Тааляга хамду саналарыбыз, һәр күркәм мактау луглауларыбыз булсын. Кайсы безне адам баласы булып дөньяга китерде, ислам ни'мәте белән ни'мәтләндерде. Хак Хабиби илчесе Расуле, сөеклеләрнең сөеклесе Мухаммед Мустафа саллаллаху тааля алейхи ва саллям хәзрәтләреннән өммәтеннән кылган Раббыбыз Аллаһга хамду саналарыбыз, һәр күркәм мактау луглауларыбыз булсын. Барча аләмләргә рәхмәт итеп җибәрелгән Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламгә, аның өй әһелләренә, хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәр изгелектә яргән бәндәләргә дә хайр дуа сәламләребез өммәтен кигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Әмма бәд, шуннан соң, азиз кардәшләрем, кадерле дусларым, ерак һәм якыннардан шушы урынга тәшриф буйырган, хөрмәт йөзеннән килгән милләттәшләрем, яңа чыккан китапны тәкъдим итү мәҗлесенә, мәрасименә килгән мөхтәрәм катнашучылар, шушы вакыйга шаһит булучы әфәнделәр һәм ханымнар, сезне барчаларыгызны үз исемемнән, шәхсемнән, аиләмнән, мәхәлләмнән, кардәшләремнән, шәкер һәм дусларымнан хөрмәт һәм мәхәббәт белән тулы булган ислам сәламе белән сәламлимен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху. Аллаһ Раббыбызның бетмәс рәхмәтләре, чиксез бәрәкәтләре дөнья ахирәт йортындагы сәламе, рәхмәте ирешсен. Хуш килдегез, сафалар китердегез. Һәм бу форсат белән файдалану нияте белән мин шөкранәләремне, рәхмәтләремне белгезәм Татар информга һәм аның хезмәтчеләренә бу мәйданчыкны безгә тәкъдим иткән өчен Аллаһ Тәгалә сездән разый булсын. Һәм дә спикерларга да рәхмәтләремне әйтәм. Алар да чакыруларымны кабул итеп, хөрмәт йөзеннән килделәр. Бик зур рәхмәт. Менә сезнең каршыгызда тәкъдим ителә торган яңа китап минем 9-нчы китабымдыр. Тәртип буенча санасак. Беренче китапны без чыгардык Пенза шәһәрендә. Ул Энциклопедия нормы правил ислама, 830 сәхифәлек хезмәт. Монда i'тикад һәм фикх мәсьәләсе ачыклана. 4 тапкыр без аны бастырдык. Бу 4-нче басуыбыз. Иншалла 5-нчесенә дә 200-гә якын чамалап әйтсәк материал әзер. Иншалла 5-нче тапкырда Аллаһ Тәгалә бастырырга насыйп итсен. Икенче китабыбыз ул тәфәккүр китабы. Монда илхат, дәһрилеккә, атеизмга, динсезлеккә каршы ул китап язылды. Өченче китап без 32 ел бу юлда хезмәт итәбез, укытабыз. 33 ел инде бу тула. Пәйгамбәребез алейһиссәламның тормышын ачыклый торган урыс телендә Сиратун Набавия китабы, Мәккә һәм Мәдинә чоры, Мекканский, Мединский период. Һәм дә Казанда без нормы торгово-экономических отношений да чыгардык. Һәм дә бу китап безнең китабыбыз булмаса да без анда мөхәррир буларак хезмәт иттек һәм дусларыбыз белән бу китапны бастырдык. 2000 данә Риза хәзрәтләренең мәшһүр бар китаплары, 160 әсәр муаллифе Риза хәзрәтләре, мәшһүр ирләр дигәненең бер сериясе бар, Ибн Араби хакында да. Менә бу китапны бастырырга Аллаһ насыйп итте. Һәм Казанда без 8 ел хезмәт итәбез. Хезмәт иткән вакытта безнең шәкертләребез, таләбәләребез, укучыларыбыз сорый башладылар татар телендә без дәресләр бирик дип, ягъни татарча дәреслекләрне тәкъдим итик. Татарча без дәресләр бирә идек, без муътадилән дәресебезне ике телдә бирә аңлата идек. Татар телендә, рус телендә. Һәм безне бу таләпләре, сораулары шатландырды, сөендерде. Бу таләпләрен канәгатьләндерү нияте белән бу ихтыяҗларын без татар телендә ике китап чыгардык. Пәйгамбәребезнең тормышына багышланган Аллаһның сөекле Расуле Мухаммад, Мәккә һәм Мәдинә чоры 3000 данә һәрбер китап. Татарстан Җөмһүриятенең, республиканың 100 еллыгына менә шунда монда аләмәт бар. Һәм 8-нче китабыбыз Османское государство, история, институты, выдающиеся личности. Һәм бу китапта өстәмә бар, иләвә, приложение. Кай кабиләсенә яңа фән илме назар, ул мәкаләнең авторы Дамир Исхаков, менә бөек алимыбыз, ул хәзер безнең арабызда. Һәм кушымтада взаимоотношения мөнәсәбәтләренә чикле торган өлеше бар. Алтын Урда белән Османлы дәүләтенең мөнәсәбәтләрен. Бу мәкаләнең, фәнни мәкаләнең авторлары Илнур әфәнде Миргалиев, Дамир Исхаков һәм дә шулай ук Ильяс Камал улы Стамбулда университетта ул хезмәт итә. Менә бер ел монардан элек шул мәйданчыкта, шул җирдә без бу китапны тәкъдим иттек, тәкъдим итү мәҗлесе булды. Әле менә хәзер сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хакында китап, ул безнең 9-нчы китабыбыз. Мин ул китап 784 битлек, тиражы 1000 данә, 1000 нөсхә. Мин беренче укыган китап, минем беренче укыган китабым тарих хакында, Тарихул Әнбия иде. Мәрхүмә Маһруй апа Рахимованың шәхси китапханәсеннән ул миңа вакытлыча бирде файдаланырга, кулланырга. Мин ул китапны өйрәндем мәрхүм остазыбыз Аббас хәзрәт Бибарсов белән бергә. Ул 5 ел Баку шәһәрендә Аздагбек мәчетендә хезмәт итте. Менә Идел буе дәүләте милади белән 1100 ел моннан элек ислам динен рәсмән, рәсми рәвештә кабул иткән дәүләт дине буларак кабул итте. Шушы мөнәсәбәт белән без дусларыбыз белән бергәлектә шул китапны чыгарырга карар иттек. Мәүләнә Җәләлетдин Руми хәзрәтләре әйтә, кем үз дустына бүләксез килә, тегермәнгә богдайсыз килгән сыман шикелле була. Без дә аны бүләк буларак бу безнең юбилеебезгә чыгардык. Әйе. Бу китап, китаплар, бу китап, азиз кардәшләрем, пәйгамбәрләрнең тормышлары. Ә кем ул була пәйгамбәрләр? Пәйгамбәрләр ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан вахи белән сөендерелгән кешеләр. Вахи ул пәйгамбәр белән Аллаһ арасында булган сер, хәбәрләшү, сөйләшү. Аллаһ Раббыбыз мәгълүм булганча Адам балаларын яратты һәм акыл бирде, һәм бөтен мәхлукатлардан өстен кылды. Шунардан тыш үзенең риаятен, химаятен, забота, опекасын калдырмады. Даими рәвештә беренче кешедән башлап Адам алейһиссәламгә, пәйгамбәребезгә кадәр пәйгамбәрләр җибәрде. Менә шул пәйгамбәрләрнең тормышларын ачыклый торган китап. Ул пәйгамбәрләрнең тормышларында булган вакыяларны, кыйссаларны ачыклый торган китап. Чөнки Коръән ул өчтән бер өлештән тарихны аңлата, ачыклый. Бу вакыт язылды бу китап. Ну, вакыт без аны әзерли башладык күптән инде. Без чөнки укытабыз 33 ел. Ул материалларыбыз бар, Аллага шөкер. Аны туплап, ничек әйтергә, бер системага китереп, төзәтеп бастырдык. Сез бу китапны менә ничек тә теге соавторлар белән эшләдегезме, үзегез генәме башлыча? Бу китапны без үзебез чыгардык, соавторсыз. Ләкин безне монардан элек остазларыбыз әзерләде бит. Үзенең белемнәрен бирделәр. Аларның белемнәре, аларның ачыкламалары ул китапта бар һәм бик күп авторларның чыганакларыннан без кулландык. Аларны да хайр дуа белән, рәхмәт белән яд итәбез. Аллаһ Тәгалә рухларын шат кылсын. Аларның да өлешләре бар, әҗерләрен бирсен иншаллаһ. Һәрбер мәгълүмат хакында китап эчендә ссылка бар. Каян без кулландык? Ничек әйтер, источник мәхуз Риза хәзрәтләренең китапларында шулай ул ифадә кыла иде. Кем финанслады? Финанслады безнең дусларыбыз, кайберләре араларыбызда бар. Бу ничек әйтергә, дәүләт акчасына түгел. Бу безнең дусларыбызның, шәкертләребезнең хәләл маллары белән, маңгай тирләре белән һәм йөрәкләрнең параларының сәясендә аркасында бу китап чыкты. Күпме тираж һәм кайдан алырга? Тираж 1000 данә. Без аны 100 данәне Мәскәүдә яши торган дусларыбызга, кардәшләребезгә бүләк иттек. 900 данәсе бездә. Без аны ниятләдек. Иң беренче кемгә бирергә? Безнең бар Татарстан Җумһуриятендә 9 уку йорты. 9 уку йортында Рафик әфәнде 300 муаллим, муаллимә, шуларга бүләк итәбез әүвәлге китабыбызны. Аннан дини идарәдә хезмәт иткән кардәшләребезгә, аннары Всемирный конгресс татар бар, аннары безнең имамнарыбыз бар, бар безнең фонд сферы в будущее. Мәсәлән, 650 имамга 50 килолык азык-төлек бирделәр һәм 300 укытучыларга азык-төлек бирделәр. Шул китапларны да без нур өстенә нур буларак бүләк итеп шул кардәшләребезгә җибәрдек. Мәсәлән, Мөхәммәдия мәдрәсәсенә мин пәйгамбәребезнең тормышы хакында сөйлим. Анда да 300 китапны бүләк иттек. Самара өлкәсенең 100 имамын кайсы укыта, шуларга бирдек. Дәрес бирмәүчеләргә без тәкъдим итмәдек. Дәрес бирүче имамлар 100-дән 50-се шуларга Талип хәзрәтнең дини хезмәт идарә итә торган дини нәзарәтендә, аның кул астында хезмәт итүче хәзрәтләр 50 данәне анда җибәрдек. Татарстан, Башкортстанга, Ульян өлкәсендә, Пенза өлкәсендә ва һаказа ва һаказа һәм башкаларга. Без бу китапны сатмыйбыз, без бу китапны садака я бүләк итеп тапшырабыз. Чөнки безнең бу тантаналы тарихи вакыйга бер бүләгебез булсын дип, өлешебез булсын, дусларыбыз, кардәшләребез белән без тырыштык бу эшне гамәлгә ашырырга. Рәфикъ хәзрәткә сүз бирик. Менә сез ничек кабул иттегез бу китапны? Дәреслек буларак бу кулланылачакмы, әллә инде теге өстәмә әдәбиятмы дигәндәй? Менә моннан бер факттан башлыйм инде сүземне. Моннан бер 5-6 ел элек без Русское слово нәшриятында мәктәпләр өчен История религии в России дигән дәреслек әзерләдек. Ул дәреслек буенча мәктәпләрдә укыталар. Шунда мин исламга кагылышлы бүлекне яздым. Менә шуны язганда безнең нәшрият редакторы белән бәхәс тә түгел, инде сүз чыкты. Анда ислам возник в 7 веке дип ул, минем текстны төзәткән, ислам возник в 7 веке. Но мин әйтәм, ну, ислам ничек 7 гасырда барлыкка килгән инде ул. Мин шунда бер компромисс вариант табып, инде без ислам получил широкое распространение в 7 веке в связи с вот деятельностью нашего пророка Мухаммада алейхиссалама дип шулай яздык. Менә шуңа күрә дә пәйгамбәрләр тарихы, әлбәттә, ул ислам тарихы өчен бик мөһим. Менә ислам дине кайдан башланып киткән? Безнең инде менә нинди дәреслекне алмагыз, нинди китапны алмагыз, ислам возник в 7 веке, ислам возник в 7 веке. Ә югыйсә бит менә Коръәндә 25 пәйгамбәрнең исеме әйтелә. Әлбәттә, алар бәлки күбрәк тә булгандыр, инде кемдер 28 дип яза. Моннар безнең ислам дине кануннары нигезендә безнең 100 меңнән артык пәйгамбәр булган. Ни өчен шулай күп? Чөнки һәрбер халыкка менә инде шушы дөрес мәгълүматны, дини мәгълүматны тарату өчен Аллаһ Тәгалә инде үзенең пәйгамбәрен җибәргән дигән фикер безнең өчен мөһим. Һәм шуңа күрә дә инде менә без пәйгамбәрләр тарихы турында сүз алып барганда, әлбәттә, ул безнең өчен иң беренче чиратта менә ислам дине каян башланып киткән. Һәм инде менә бу китап, әлбәттә, безгә ислам диненең башлангыч чорын өйрәнү, пәйгамбәрләр чорын өйрәнү өчен бик мөһим. Менә бу беренчесе, бу китапның әһәмияте. Ә икенчесе, менә пәйгамбәрләр тарихы, әгәр дә менә бу пәйгамбәрләр тарихы бәлки сез инде ишетеп беләсездер, бик инде ул, мәсәлән, Аюб пәйгамбәр, ул 18 ел буе авырып, үзенең инде бөтен байлыгын югалтып, бөтен балаларын югалтып, инде ул бик авырлык кичереп, ләкин шул ук вакытта ул Аллаһ Тәгалә үзенең, Тәгаләгә үзенең инде инануын югалтмаган. Менә бу әхлакый яктан инде пәйгамбәрләр тарихы безнең өчен бүген дә бик зур үрнәк булып тора. Һәм шуңа күрә дә, әлбәттә, менә пәйгамбәрләр тарихы ул дини уку йортларында иң беренче чиратта әхлак теге дигән фәнне укыту өчен бик мөһим бер чара, мөһим теге китап булып тора. Һәм шуңа күрә дә инде без менә мәдрәсәләрдә, уку йортларында безнең ислам тарихы дигән фән бар. Без инде теге дөньяви фәннәрдән аермалы буларак, әлбәттә, биредә без пәйгамбәрләр тарихыннан ислам диненең тарихын башлап җибәрәбез. Һәм без һичшиксез бу дәреслекне менә үзебезнең Татарстан мәдрәсәләрендә, югары уку йортларында инде файдаланачакбыз. Дамир әфәнде, менә монда бит инде сез бу китапка кереш сүздә язгансыз, менә моның тарихи яктан әһәмиятен әйтеп китсәгез иде. Минем керештең исеме атала бабаларыбыз сайлаган туры юл турында дип. Монда ислам турында сүз бара. Менә пәйгамбәрләр турында сөйләгәндә минем бик кызык бер вакыйга искә төште. Кремль астында хәзер анда теге Минсельхоз урнашкан урында бер вакытны проект булды шундый. Анда бер парк төзергә. Шунда булды тәкъдим пәйгамбәрләрнең һәйкәлләрен куярга шунда. Мәскәүгә бардык без шуны тикшерергә, архитекторлар арасында инде Мәскәү архитекторлары. Хәзер без саный башладык, кемнәргә һәйкәл куярга җыенабыз. Әйттек инде анда Гайсә пәйгамбәрендә, Йосыф пәйгамбәрендә, тегендә утырган шәхесләрнең авызлары ачылды. Ничек? Алар да сезгә карыйлармыни? Без әйттек, ислам барлык пәйгамбәрләрен дә таный, дидек. Болар шаккатып, болар өчен зур яңалык булды бу. Ну, ул проект барып чыкмады, әмма мин шунда күрдем, безнең халык, Россия халкы әле бик нык надан чынлыкта, күп нәрсәләрне белми. Билгеле, үзебезнең халыкны да агартырга кирәк. Менә бу китап, мин уйлыйм, бик яхшы хезмәт итәчәк халкыбызны агарту өчен дә. Хәзер без бит инде күптән мактанабыз, татар милләте революция кадәр үк оешкан дип. Әмма күп кешеләр оныталар, революция кадәр оешкан татар милләте мөселман милләте булган. Милләте исламия. Совет чорында аның ислам өлеше төшеп калды. Без шуннан соң төзедек совет татар милләте. Барыгыз да беләсез, бик уңышлы проект булып чыкмады. Без хәзер кире кайтабыз туры юлга. Шуңа күрә ислам кыйммәтләре безгә алга таба бик кирәк булачак. Чөнки ул бөек тәгълимат, аның фәлсәфәсе дә бар, башка яклары да бар, бабаларыбыз ул өлкәдә эшләгәннәр. Менә инде теге сүзне башлап җибәргән вакытта өйрәнүне иң башта башларга кирәк, билгеле, менә шушы пәйгамбәрләр тарихыннан һәм Мөхәммәд галәйһиссәламның үз тарихыннан, үз заман тарихыннан. Чөнки чынлап та анда тарихи вакыйгалар да бик күп. Шуларны барлаганнан соң син аңлый башлыйсың. Татар кешесе турында сүз бара беренче чиратта, мөселман кешесе турында. Син бөек ислам цивилизациясенә карыйсың икән. Безне еш кына кертергә тырышалар Россия цивилизациясенә. Ләкин бит Россия цивилизациясенең нигезендә православ дине ята. Без анда турыдан-туры керә алмыйбыз. Безнең үзебезнең кыйммәтләр бар, борынгыдан килгән. Бабаларыбыз гел шул кыйммәтләргә ябышып яшәгәннәр. Шуңа күрә без бөек мөселман цивилизациясенә карыйбыз. Менә бу чыккан китап безгә ул әйберне тагы бер тапкыр раслый. Мин уйлыйм, укучылар өчен кызык булыр дип бу китапны уку. Чөнки безнең җитмәгән белемнәребезне яңадан алып яңартасы бар үзебезнең фикерләрне дә. Рәхмәт. Рәхмәт. Илнур әфәнде, менә сез ничек, без еш кына әйтәбез бит инде татар халкы теге үз тарихын белми дип, дин тарихын беләләрме? Сез ничек уйлыйсыз? Һәм гомумән сезнең фикерегез кызыксындыра иде менә шушындый китап чыгу уңаеннан. Халык галимнәр, элек мин студент чакта аптырыйм галимнәрне укыганда, бигрәк тә борынгы галимнәребез ак табака, кара табака дип халыкны стратларга бүлгәннәр. Менә галимнәр белгәннәр дип әйтик һәм бик белмәгәннәр. Ул белмәгәннәрне совет заманында да халыкны агартабыз, агартабыз дип бер юлга керттеләр, аннан алды да. Әлбәттә, халык өчен белү дәрәҗәсе кызганычка каршы менә революция кадәрле булганнар да күбесе мифологик дәрәҗәдә барган. Бүгенге көндә дә кызганычка каршы күрәбез, халык аңлап бетерми, динне өйрәнергә теләми, мәчетләрдә кешеләр килми дип зарланган сүзләрне күп ишетәбез. Шуңа күрә әле халкыбызны бу юлда да агартасы эшләр күптер дип уйлыйм. Шуңа күрә Абдурауф хәзрәтнең бу эшкә алынуы бик һәм саваплы, һәм бик кирәк эш. Чынлап та менә уйлаганда кулга тотып пәйгамбәрләр тарихын укырды, бездә нинди китаплар бар? Юк иде алар әле. Әйтергә кирәк, пәйгамбәрләр тарихы ул җиңел генә тема түгел. Ни өчен? Чөнки Коръәндә менә Рафик хәзрәт, Рафик абый әйтте, 25 пәйгамбәрнең чынында хәдисләр буенча 120 я да 240 меңдә дип әйтелә. Пәйгамбәр булганлык, әмма аларның күбесе шул ук бер динне, бер пәйгамбәр юлын дәвам иткән. Ә менә бу 25-е чынлап та Аллаһ аларны аңлатып Коръәндә, алар җәмгыятьне үзгәртүче пәйгамбәрләр, җәмгыятьне үзгәртеп җибәргәннәр. Мәсәлән, әйтик, Хәзрәти Гайсә алейһиссәлам әтисез туа ни өчен? Ул вакытта, димәк, иман мәсьәләсе андый проблема булган ки, мөгъҗизә, зур бер мөгъҗизә күрсәтә. Я да Ибраһим алейһиссәлам. Бу кыссалар Коръәндә аңлатыла. Әмма Коръән тарихи китап түгел. Әлбәттә, анда әхлак мәсьәләсе аркылы бу темалар ачыкланыла. Шуңа күрә пәйгамбәрләр тарихы күбрәк ислам галимнәре язганда да шундый бер чыганакка таяна, Исраили чыганаклар, ягъни еврей галимнәре, яһүд галимнәренең эшләренә таяна һәм күбесе, әлбәттә, мифологик тарих. Әлбәттә, башка чыганак булмаган өчен ислам галимнәре ул тарихларны кулланганнар. Шуңа күрә бу мәсьәлә бик әһәмиятле. Әгәр дә Коръән һәм хәдисләр күзлегеннән карамаса, ул методиканы кулланмаса, ялгыш аңлатырга мөмкин. Шуңа күрә авторы Абдурауф хәзрәт үзе дин галиме һәм имам булган өчен, әлбәттә, андый авторның алынуы бу темага бик яхшы. Менә халыкны агартырга дибез, халык өчен болар бик мөһим. Икенчесе, без менә Дамир абый да әйтте, без ислам милләте һәм ислам эчендә формалашкан милләт, татар милләте аның башыннан ук ислам белән формалашкан. Аның ниндидер тамырлары исламга хәтле булырга мөмкин, әмма чынында ислам дигәндә. Һәм менә Идел Болгарында булган, без белгән тарихтан күп кенә чыганаклар безгә кызганычка каршы килеп җитмәсә дә, менә күптән түгел генә, мин беләм, Рафик абыйлар яхшырак белер, Саксининың 3 томда китабы чыга. Аннан соң, әлбәттә, Алтын Урда вакытында инде 13 гасырның икенче яртысында пәйгамбәрләр тарихы һәм пәйгамбәр Әфәндебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тарихы. Һәм әлбәттә, менә кызганычка каршы әле бөтенесе фәнгә кереп китмәгән. Һәм Абу Бакр Каландарның Каландар нәмәсе, зур бер китап, Богословский шулай ук. Һәм Махмуд әл-Булгариның Нәҗел Фарадис, менә кереп китте, алар бик зур китаплар. Бу нәрсәне күрсәтә, безнең халык, әлбәттә, бу тарихлар белән кызыксынган, пәйгамбәрләр тарихы белән, пәйгамбәребезнең тарихы белән, ислам тарихы белән. Һәм алар халык арасында да таралган. Әлбәттә, инде соңгырак гасырларда алар тагын да күбрәк, теге хрестоматия шикелендә бик күп кешеләр, авыл кешеләре, гади кешеләр дә җыеп, менә хатын-кызлар аерым җыелганда хатын-кызлар укыганнар, ирләр җыелганда ирләр менә мөнәҗәтләр белән укыганнар. Ягъни бу жанр һәрвакыт халык арасында булган, аны укыганнар. Һәм бүгенге көндә теге совет заманыннан соң, чынында тулысынча җимереп юк ителгәннән соң безнең 1000 ел буе җыелган ядкәрләребез, 1000 ел буе җыелган милли күз аллауларыбыз бүгенге көндә бу үзебезнең асылыбызга кайту, тарихыбызга бәйле, милләтебезгә бәйле, бабайларыбыз, бабаларыбыз теге бу юлда шәһит киткән юлларда йөрер өчен, ул юлга кайтарыр өчен чынлап та бик яхшы әсәрләр кирәк. Бүгенге көндә инде контент дип әйтәләр, контентлар кирәк, әйме? Менә мин шуңа күрә Абдурауф хәзрәт бу теманы инде берничә тапкыр әйткән, менә мондый китап чыга дип. Мин беләм, нихәтле аңа кызыксыну булды. Мин менә беләм, безнең Башкортстан якларыннан, тирә-яктан бик кызыксыну булды, хәтта кайчан чыга, кайчан чыга, бөтенесе көтәләр бу китапны чыннан да. Иншалла бу китап таралып, 1000 тираж дигәндә башта безнең фәнни китаплар 200, 100 штук белән чыга. О, яхшы булган икән дигән идем. Ничек таратылуны аңлагач, әлбәттә, бу 1000 генә әз. Мин ышанып каласы килә инде, татар бизнесменнары тагын да бу мәсьәләгә керебрәк ярдәм итеп, иң әзеннән 10 000 басып таратырга кирәк халыкка бу китапларны, минемчә. Шул фикерем. Рәхмәт. Сорауларыгыз Мин менә бер сорауларга күчкәнче бер сюжетны гына әйтеп узыйм. Чыннан да революция кадәр безнең ата-бабаларыбыз пәйгамбәрләр тарихын белгәннәр. Менә Илнур әйтте, инде китаплар да чыккан. Аннан соң инде менә безнең мөнәҗәтләр һәм поэзия аша пәйгамбәрләр тарихы ул шактый киң таралган, чөнки менә шул Кол Галинең Кыйсса Йосыфны алсак, ул бит инде безнең Йосыф алейһиссәламгә багышланган. Bunlar инде сез işte беләсездер инде, бик матур мөнәҗәтләрнең мөнәҗәтләрнең берсе ул менә Муса пәйгамбәргә багышланган, аны инде ихлас чын күңелдән теге җыламыйча тыңлау да мөмкин түгел. Һәм шуңа күрә менә халыкта ул пәйгамбәрләр тарихына мәхәббәт, аның белән кызыксыну, фәнни китаплардан тыш һичшиксез ул менә шушы эмоциональ рәвештә дә бик киң булган. Хәтерлим әле, минем дәү әни мөнәҗәтләр укый иде. Менә хәзер Муса алейһиссәлам турындагы мөнәҗәт балачакта кереп калган. Ул теге революция кадәрле нәселдән, кызганычка каршы, өзекчә булса да килеп җиткән әзрәк. Дамир Мавлович, сез әйткәнегез һәйкәл турында шундый бер сорау калды. Ә һәйкәл куярга ярый идеме соң? Юк, ул әле моңа шактый заман үтте инде аңар. Ул вакытта әле ярый дип уйлыйдыр идек без. Хәзер юк дигән. Әйе, ну хәзер мин юк, мин андый бик теге бик кистереп әйтмим. Монда уйларга мөмкинлекләр бар. Әгәр дә без җәдидче милләт булсак, бәлки һәйкәлләр куя алырбыз. Ә йөзләрен ничек ясарга кемнән карарга? Кадимче, шуңа күрә без кирәк түгел дип саныйбыз инде һәйкәлләрне. Ну, әлбәттә, аны бит һәйкәл дигән сүз, ул йөзләрен тасвирлау дигән сүз, ул бәлки панно, пәйгамбәрләр хакында нинди дә булса мәгълүмат бирелсә, аны бит бар һәйкәл дип күрсәтергә мөмкин. Шуңа күрә һәйкәлнең төрлесе була. Эпиграфик рәвештә дә ясарга була бит. Шуны исемнәрен санап чыгасың да, шуны тезеп куясың, алар 25 була монда, ул чынлап та кызык һәйкәл булыр иде. Аны ясап була. Сезнең сүзегез бар? Минем сүзем бу китапны татар телендә чыгару. Аллаһ Раббыбыз китабында әйтә: "Әстәгыйзу биллаһ ва ма арсална мин расулин илля билисани каумихи лиюбаййина лахум". Без бер кавымга, бер өммәткә пәйгамбәр җибәрмәдек, җибәрдек икән, шул халыкның сөйли торган телләрендә җибәрдек. Алар бу пәйгамбәрләр үз кавымларына, өммәтләренә динебезне, хөкүмебезне, шәриатыбызны açıklar өчен. Ягъни без татарча яздык, чөнки тел ул калебнең тәрҗеманы. Татар телен саклар дип, татар телен популярлаштырыр, татар теленә, ягъни әһәмият, игътибар, мәхәббәт уятыр дип, тагын шундый бер максат куйдык бу китапны чыгарган вакытта. Уйлыйбыз, иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә бу максатыбызга ирешер өчен яр һәм ярдәмчебез булыр. Пәйгамбәрләр хакында сөйләгән вакытта Дамир әфәнде бит бик мөһим мәсьәләне җанландырды. Җәмгыять пәйгамбәрләр хакында бихабәр. Мәсәлән, яһүдиләрнең карашларын алар Иса ибн Мәрьямнең пәйгамбәрлеген i'tiraf итмиләр, танымыйлар. Һәм дә насаралар, христианнар Мухаммад алейһиссәламның пәйгамбәрлеген i'tiraf итмиләр, танымыйлар. Ә без киресенчә бөтен пәйгамбәрләрнең пәйгамбәрлекләрен таныйбыз, кабул итәбез, иман китерәбез, чөнки иманның ул бер шарты. Әмәнту билләһи ва мәләикәтиһи ва кутубиһи ва русулиһи. Без иман китердек Аллаһы Тәгаләгә, аның бөтен фириштәләренә, барча изге күктән индерелгән китапларына, сахифәләренә һәм бөтен пәйгамбәрләренә. Һәм Бакара сүрәсендә без бу аятларны, соңгы аятлар, һәр кичне укыбыз өммәт буларак. Әмәнәр расулу бима унзила иләһи мин раббихи вал муъминун. Ягъни иман китерде Allah'ın Resulü, Allah'ı Teala'ya. Hem imanlı kişiler iman getirdiler, şandırdılar. Kulluhum amene billahi, barçaları, hemmesi, her kayısı iman getirdiler, inandılar, şandırdılar. Billahi Allah Teala'ya ve melaiketihi, firiştelerine ve kutubihi ve rusulihi, hem de kitaplarına, hem peygamberlerine. En mühim өлеше шул, кайсын мин сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәм. Ла нуфаррику байна ахадин мин русулихи. Бер пәйгамбәрне икенче пәйгамбәрдән айырмыйлар. Без бөтен пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгалә тарафыннан илчеләре буларак җибәрүләренә иман китерәбез, ышанабыз. Бу китап шул хакыйкатьне дә ачыклый. Рәхмәт, әйе, сорау. Минем шундый бер соравым бар иде. Без менә язачакбыз бит инде, шундый китап чыккан дибез, шундый кызык дибез, бик файдалы дибез. Һәм безнең халык сораячак. Ә без моны кайдан алыйк? Без моны кайдан табыйк? Болар бит инде дини уку йортларында укучылар түгел, гади халыклар. Без буларга ни дип җавап бирик? Каян табыгыз дип әйтик икән? Сорау, хәзрәт, сезгә сорау. Шундый бер хикмәтле сүз бар, мен җәдде вә җәдде. Тырышкан табар, ташка кадак кадар. Иншаллаһ, шулай ук имам Физули һәм я Юнус Әмрегә дә бу сүзне дип, аларның каләмләре астында шул сүз чыкты. Ягъни шарлавык янында әгәр дә бер савыт торса, ул тулмас, аны алып тутарасы бар. Теләсәләр табарлар, иншалла, безгә мөрәҗәгать итсеннәр. Җәмәгать, хәзер бит инде нигез бар, менә бит, менә нигез шушы инде ул. Моны интернетка да куярга була, буны күбәйтергә дә була. Бу билгеле Әбдерәүф хәзрәтнең эше түгел. Башка кешеләр дә хезмәт итәргә тиеш бу китапны таратырга. Ягъни бөтен җәмгыять уйларга тиеш. Татарстан җитәкчелеге дә уйларга тиеш бу турыда. Ничек итеп халыкка тарату. Моның билгеле тиражны аны акча булса күп итеп тә ясарга була. Эш шунда бит. Дамир абый бик яхшы сүз әйтте, аның сүзенә өстәмә, ул менә безнең бар Туган җир журналыбыз, ул тарихи, краеведческий, анда бик кызыклы, файдалы мәкаләләр бар, төрле темага. Менә әгәр дә теләсә без аны өлеш-өлеш мәкалә буларак шул китапны да әкрен генә тәкъдим итәләбез, әгәр каршы килмәсә, мәсәлән, Дамир абый. Бер юл, юлы шулсы да бар. Бусын да уйларбыз, әйе. Иншалла. Рәхмәт. Әйе, тагын сорау. Тагын бер сорауым бар иде. Пәйгамбәрләр тарихы турында, Пәйгамбәрләр тарихы дигән китаплар чыккалады бит инде ул. Әлиф нәшрияте дә 12 китаптан торган. Мин, конечно, алып укымадым, теге әйтә алмыйм. Ә бу китапның алардан ни үзенчәлеге бар соң? Тарихны аны уйлап чыгарып булмый. Алар да шул бер тарих, сез дә шул бер тарих язасыздыр бит инде. Менә биредә бу китапның үзенчәлеге, башка китаплары, пәйгамбәрләр тарихы чыкты. Менә бу китапны әгәр ачып карасагыз, биредә инде Абдрауф хәзрәт ул монда Коръәннән, хәдисләрдән бөтенесенә таянып, монда ул киң чыганакларны күбрәк кулланып эшләнгән хезмәт. Ә пәйгамбәрләр тарихы популяр чыкканнары да юк түгел инде, алар әлбәттә бар. Менә бу китап үзенең ул теге безнең төп чыганак биредә инде Коръән һәм хәдисләр, пәйгамбәрләр хакында ислам динендә башка чыганаклар табу читен. Ул аларның бөтенесен файдаланып язылган китап дип әйтер идем. Юк, моны академик хезмәт дип карарга мөмкин дип уйлыйм. Шулай бит? Шулай дип әйтергә. Бу дәреслек буларак әзерләнде. Чөнки безнең төп вазифабыз милләтемә, өммәтемә хезмәт итү. Без мәдрәсәне тәмамлаганнан соң беренче көннән балаларны, милләт балаларын, милләттәшләремне өйрәтә башладым. Һәм үзебезнең махсус программабыз бар. Шуның өчен ул үзебезгә дә кирәк, шәкертләребезгә дә кирәк. Лекция гына түгел, дәрес. Дәрес ул муаллим белән шәкерт арасында бер шундый нурлы күпер. Менә чыннан да бу китапта, әйткәнемчә инде Коръәндә 25 пәйгамбәрнең исеме аталган. Һәм монда бөтенесе хакында да инде Коръәндә, хәдисләрдә алар кайсы җирдә очрый, бөтенесе дә күрсәтелгән. Менә шул күзлектән чыгып караганда, әлбәттә, бу иң беренче чиратта менә дини уку йортлары шәкертләре өчен бик мөһим дәреслек дип әйтер идем мин. Минем белүемчә, иң күләмлесе бу китап. Пәйгамбәрләр тарихын. Шулаймы? Татар телендә шулай. Татар телендә, татар телендә дип әйтүем, әйе, нәкъ татар телендә. Сораулар бармы? Әйе. Әйе, әйе. Ага. Рәүф Ибрагимов, мин дә Рәүф, китап язмасында. Ага. Әгәр дөрес аңласам, Рафик әфәнде әйтүе буенча мәктәпләргә таралган дини дәреслек, анда ислам дине дә, православие дә кергән инде. Бу пәйгамбәрләргә кагылышысында кайсы бер чыганакларда әйтелә, әйтик, Нух пәйгамбәр 900 ел яшәгән, ана сыңгылары 8 ел яшәгән. Менә шушындый, әйтик, мәгълүмат дип әйтү була, или мифологияме? Менә бу Абдрауф хәзрәт язган китапта ничек тә булса мифологиядән аерылу мөмкинлеге булды микән? Или бу элекке булган шушы пәйгамбәрләрнең ничә ел яшәгәннәре чын мәгълүмат аларга мөмкинлек бар микән? Менә кайбер пәйгамбәрләр 300 ел яшәгән, күбрәк дигән мәгълүматлар кайдадыр очрый, ләкин ул 300 ел эченә нәрсәне ала? Ел. Һәм шуңа күрә дә биредә инде дин галимнәре ул хакта үз фикерләрен әйтәләр. Абдрауф хәзрәт әйтер, шуңа күрә, Без бу китапны язган вакытта иң төп нигезләнә торган чыганак сөекле пәйгамбәребезнең мирасы. Ә ул шулай безгә ул мирас хакында мәгълүмат бирә, шулай ифадә кыла чыклы, әйтә, Таракту фикум амрайн, мин сезгә ике нәрсә калдырдым. Лән тадилу ма тәмәссәктум бихима китабаллаһи ва сунната набийhi. Әгәр дә ул ике нәрсәгә сез ябышсагыз, Hiç kaçan adashmazsız. Ol Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Kasin Rabbimiz Allah Ramazan ayında indirdi. Mine Ramazan ayı bizden son kile turgan ayımız, kilgan ayımız Şevval ayın. Anlarda biz yaşayız. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Allah Rabbimiz ayta: "Şehru Ramazan allazi unzila fihi'l Kur'an." Ramazan ayı şundu mübarek ay. Ul ayda Kur'an indirildi. Hudel linnas. O Kur'an-ı Kerim kişilerini hidayet kıla, tuğru hak yolga kündere, bastıra, alıp bara. Ve beyinati minel huda vel furkan. Hem şul hidayetine tuğru yolunu beyan eti, açıklı anlata. Vel furkan hak bilen batılını, halal bilen haramını, izgilik bilen naçarlıkını ayırıcıdır. Bu birinci Peygamberimizin mirası. Ve sünnete nebihi, peygamberinin sünneti. Peygamberimizin sünneti ul kavl, mübarek lisan-ı şerifleri, tilleri bilen söylegen sözleri, fiilleri, amelleri, hareketleri, takrir anın zamanında, anın çağında, çorunda, devrinde bir kişi tarafına bir amel kılınayken, şu amelge, sözge, hareketke şehit iken, eğer de bu hareketi, sözü, ameli, fiili Allah'ın dinine karşı kilmi, Peygamberimiz onu kabul eteydi. Mene biz Peygamberimizin sünnetine dayandık. Mene meşhur, mu'teber, avtoritetli çıganaklarga dayandık. Biz mifologiyadan çitleşirge tırıştık. Bir yağını ihtimalle, cemaat, til meselesi şulay bir ehemmiyetli. Ve bunda dini tağlimat hem dini felsefe var. Әгәр дә синең туган телендә төшенчәләр, аларны тикшерү дин күзлегеннән юк икән, синең димәк дини фәлсәфәң дә була алмый. Ә кайсыдыр бер халыкның фәлсәфәсе юк икән, ул чынлыкта дөньяда да юк. Чөнки югары дәрәҗәдә фикерли белсәң генә, ә менә татар телендә шушы дәрәҗәдә фикерләү белән шушы китапка салынган, без димәк цивилизациялы милләтләр рәтенә керәбез ул вакытта. Менә Абдурауф хәзрәтнең эшләгән эшенең теге туган телдә чыгаруның шул әһәмиятле ягы бар. Безгә ул турыда әле тагы да эшләргә кирәк, чөнки безнең бабалар дини фәлсәфәсендә бик нык эшләгәннәр. Хәзер без артта калып барабыз ул яктан. Әмма менә шушындый эшләр чыккан саен без яңадан үзебезнең мирасны һәм фикерләүне кире кайтара алабыз. Туган телдә бик яхшы фикерли белергә кирәк. Шуннан башка син дөньяда юк. Сораулар бармы? Дамир әфәнде, хәзер татарча фикерләү менә ул бармы? Бүгенге заманда. О, әгәр дә менә шушындый китаплар чыга икән, бездә тагы бар бит, бездә галимнәр бар икән, без халыкны фикерләргә өйрәтәбез икән, халык та фикерләячәк. Ул безнең үзебездән тора. Ә ул теге кухня дәрәҗәсендә фикерләү, ул гади халыкта шул гына инде. Әмма без аларга барыбер өйрәтергә тиешбез, үзебезнең биек фикерләү юнәлешен бирергә тиешбез. Шуннан соң да халык үзенең кемлеген аңлый башлый. Рәхмәт, алайса. Гафу итегез инде, сүз артында сүз чыга. Менә безнең каршыбызда районның директоры утыра, Рәфкать әфәнде. Әгәр дә мин ялгышмасам, анда татар теле юк. Русча бөтен тәгълимат бара. Әгәр мин дөрес аңласам инде, менә бу татарча фикерләргә туры килми дип әйтмәкче булам. Әйтик, вәгазь сөйләүче проповедник була, вәгазь үзе проповедькә әйләнә инде. Анда мәчкә йөрүчеләр, анда прихожане, дога урыны и так далее. Бу нәрсәгә ничек карарга кирәк икән? Юк, бездә без татар группалары бар. Без һәрбер группаны икегә бүләбез. Рус группасы, татар группасы. Әлбәттә, менә Риодага бәйләнәләр инде, ни өчен татарча укытмыйсыз дип. Аны бит инде башка башларга кирәк. Безнең татар балалар бакчалары бармы? Аларда татарча өйрәтәләрме, аларның исеме генә татармы, һәр мәктәптә татар теле бармы дип. Шуңа күрә инде менә вуз дәрәҗәсендә ни өчен Риода русча укыталар икән? Дөрес сүз ул бер нигә инде демагогия мәгънәсезлеккә кайтып кала. Инде ул кайдадыр 100% русча укыган бала килә, без инде аны, әйдә менә син бүгеннән башлап, инде син татарча укый башлыйсың дип, ул бала инде Риодан качачак, чөнки мин татарча аңламыйм, нәрсә сөйлиләр белмим дип. Шуңа күрә әлбәттә татар телен инде вузда укыту проблемасы ул бүгенге көндә инде иң беренче чиратта балалар бакчасына, аннан соң инде мәктәпләргә кайтып кала. Мәсәлән, без бөтенсен дә бик татарча укытыр идек. Бүген укытучыларның, менә безнең бакалавриатта безнең 45 фән бар, шуның унысын гына без бүген инде татарча укыта алабыз. Укытучыларыбыз юк. Чөнки алар Әл-Әзһәрдә укыган, рус мәктәбен бетереп, инде ул кайта, аның татарчасы шул кухня теле. Әгәр дә инде без аларны мәҗбүр итсәк, безнең инде татарча укыту мәгариф системасы инде ул шул теге мәчләр каршындагы курслар дәрәҗәсенә төшәчәк инде. Бер-берсенә инде татар телендә бармакча аңлату. Һәм шуңа күрә дә вузда татарча укыту проблемасы инде ул кызганычка каршы менә минем Рио проблемасы гына түгел. Ул бүгенге көндә глобаль проблема дип әйтер идем мин. Ул инде ул глобализация һәм башкалар, менә бүгенге көндә Россиядә милли телләргә мөнәсәбәт һәм башкалар һәм башкалар. Өстәргә ярыймы, Рафик? Әйе, әлбәттә. Менә яхшы сорау инде ул, ни өчен шулай юк дип. Кызганычка каршы ул сорауларны беренчедән, менә бу бинада күпме журналист утыра, ни хәтлесен беләбез. Һәм алар никадәрле бу сорауларны бирәләр. Ул сорауны күбрәк бирергә кирәк. Ректорларга, директорларга, министрларга, президентларга, рәисләргә барсына да һәм дәүләт сәясәтчеләренә. Бүгенге көндә татар булмаган җырчылар да татарча килеп җырлап, акча эшләп йөриләр татар дөньясында, мөхитендә. Ни өчен? Чөнки безнең милләт артист өчен бүгенге көндә иң беренче урында артист. Аларны мин тәнкыйть итмим, алар ярый барлар әле, татар мөхитен әзрәк тоталар, татарча җырлап, әйме? Тәнкыйть күзлегеннән әйтмим. Милләтнең дәрәҗәсе шундый, кызганычка каршы. Милләтемне дә тәнкыйть итәсем килми, әмма дәрәҗәсе шундый. Менә галимнәр арабыздан китә. Кемнәр белә аларны? Берәр заметка языламы? Галимнәр, алар җиңел бер тормышта яшиме дип уйлыйсыз? Юк. Көнен-төнен милләт өчен йөргән галимнәрне беркем дә белми. Революция кадәрле Мәрҗани Рафик абый ул үрнәкне бик китерергә ярата, әйме? Тройка атларда йөргән бөтен җирдә ул хөрмәт ителгән. Җырчылар түгел. Җырчыларны да хөрмәт итәргә кирәк. Милләтебезнең дәрәҗәсе бүгенге көндә җыр бию. Сез барыгыз берәр татар җырчысының концертына, милләт залда кушылып татарча җырлый. Кием алырга бара, бөтенесе үзара урысча сөйләшә. Димәк ки, дәрәҗә шундый. Университетларда да татар телендә керетеп булыр, мәктәбендә дә. Хәтерләмисезмени, татар мәктәбе ачылганда татар әти-әниләре безгә татар теле кирәкми дигәннәре. Хәтерләмисезме, татарча егыларны ничек татар әти-әниләре бетергәннәре. Шуңа күрә бу бераз милләтебезгә дә, үзебезгә дә, журналистларыбызга да, үзебезгә дә бер як кырыйдан карарга кирәк. Һәм бу мәсьәләләрне, ул бит безнең хакыбыз. Мәчет төзелешендә проблема, азанда проблема, диндә проблема, фәндә проблема, һәр җирдә. Ни өчен? Чөнки дәшмибез, сорамыйбыз. Аннан соң әйтәбез, ния анда татар теле юк, ния монда юк. Точечно гына сорыйбыз. Ә безгә киң итеп карарга кирәк. Киң итеп карарга кирәк. Бүгенге көндә татар фәне кемгә кирәк? Татар тарихы, татар мәдәнияте кемгә кирәк? Милләткә кирәкме? Я да чиновникларга гына кирәкме? Юк. Бер төркем кеше калган фәнне алып барырга тырышкан, динне алып барырга тырышкан, мәдәниятне алып барырга тырышкан. Бетте, бусына бетеп бара. Әгәр дә татар халкы бу әйберләрне югалтабыз дип уйламый икән, ул бер нәселдән соң югалачак. Татар дөньясы бүгенге көндә кызганычка каршы авыр хәлдә. Бу бөтен милләтебезне уйлаттыра торган әйбер, кызганычка каршы. Гафу итегез, әзрәк хисләр белән сөйләдем, әмма Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Әйе. Теләк, киңәш формасында микрофон эшләми. Хәерле көннәр, Сәхнә журналы Алсу Габдуллина. Менә сез бит әйттегез, пәйгамбәрләр тарихы өйрәнелмәгән, халыкка таратырга кирәк дип. Мин инде менә коллегам биргән сорауны сезгә бирәсем килгән иде. Кайдан бу китапны алып булачак дип үзем дә кызыксынам, минем янәшә тирәмдәге таныш белешләрем дә кызыксыначагын белеп. Ләкин бер киңәш формасында буларак инде бәлки бу китапны, бу тарихларны таратуның башка формаларын да уйларга кирәктер. Мәсәлән, балалар бакчасы турында сөйлибез икән, югары технологияләрне кулланыйк, бәлки анимацион фильм рәвешендә төшереп буладыр кайбер тарихларны, спектакльләр, менә Кыйсаи Йосыф, Йосыф пәйгамбәр турында Кариев театрында бүгенге көндә бара. Ул да бит инде күпмедер дәрәҗәдә халыкны тәрбияләү чарасына керә һәм дә инде менә пәйгамбәрләр тарихын өйрәтү булыр иде үзенә күрә бер. Матурым, бу инде Абдурауф хәзрәтнең функциясе түгел. Ул безгә нигезне эшләде менә. Моны теләсә нәрсә эшләргә була алга таба. Билгеле, бөтен нәрсәләр дә кирәк, балалар өчен дә эшләргә кирәк. Анда әйе, театрализованный формалар да булырга тиеш. Анда алга таба бу татар җәмәгатьчелегенең әгәр дә фикере булса, без властьларга аңлата алсак, может, алар да кушылырлар ул вакытта, эш алга китәргә мөмкин. Менә мин тагын бер ни өстим инде. Революция кадәрле татар галимнәре, татар журналистлары, мөхитебезне тоткан кешеләр күбесе аларның төрмәдә утырганнар, жандармаларны япканнар, китапларын алганнар. Мәсәлән, Ризаэддин Фәхретдиннең генә беләбез, китапханәсен алып китәләр, ул кайда юк. Соңыннан яңадан җыя. Әле ул җыйганны да өйрәнеп бетерә алмыйлар. Тотабыз да дәүләттән көтәбез. Революция кадәр дәүләт бер тиен акча бирмәгән татар мәктәпләренә дә, мәдрәсәләренә дә. Милләте уянырга тиеш. Милләт бу әйбердә менә бит монарга да дәүләт бирмәгән. Ерып чыкканнар, димәк, бар егетләр. Милләт үз-үзенә сорау куярга тиеш, журналистлар куярга тиеш. Иң беренче сез алда булырга тиеш, журналистлар, сорау куегыз, бизнесменнарга куегыз менә барсына да. Кайда, кайда алар менә, әйтик, революция кадәрле булган бит безнең бизнесменнарыбыз. Чиновниктан гына көтеп ул бюджет акчасы белән генә эшли алмый. Аларның рамкасы өстенә рамкасы булдыра алмый алар. Өстәмә бик файдалы сүзләр, киңәшләр. Менә бу күрәсез китаплар ничә мең данә чыкты. Монда Мәскәүдә, Казан Кремльнең, мэриянең бер тиен акчасы юк. Менә шунда утырган менә Рөстәм әфәнде, башка кардәшләребез, аларның маңгай тирләре белән, беләк көче белән һәм йөрәк паралары белән, йөрәк парчалары белән, өлешләре белән эшләнгән хезмәтнең нәтиҗәсе. Без көтмибез. Ибдә би нәфсик, пәйгамбәребез әйтте, үзеңнән башла. Менә кардәшләр белән бергә чыгардык. Аллаһ юлларын ачты. Инша, изге эштә Аллаһ Тәгалә ярдәмче. Ниятул муъмини хайру мин амалихи. Иманлы кешенең нияте амәленнән хәерлерәк. Җәмәгатьнең бәрәкәте, ядуллаһи мә'ал җәмәгать. Аллаһның ярдәме җәмәгать белән бергә. Бүтән эшләрне эшләп була. Татар халкына Аллаһ Тәгалә җан бирде. Җан бирү белән тәкать потенциал бирде. Шул потенциалның хисабын Аллаһ Тәгалә сорар, аны кулланыйк. Чөнки без бөек җиһан мәдәниятенең, дәүләтенең варислары, Алтын Урда дәүләтенең варислары. Без кемгә көтик? С моря погоды. Аллаһ Тәгалә ни өчен безне яратты, ни өчен яшибез? Шул ук мультиклар булсын. Без ул теманы беләбез, но анарга кирәк основа, база. Бу бит җитди мәсьәлә, анимация, анда кирәк белгечләр, студиялар, редакторлар и так далее. Менә түгел без, мин күрмим, безнең Татарстанда булган телевидениедә бер җитди дәрәҗәдә төзелгән бер мультфильмны күрмәдем. Я дәүләт тә, вәзарәт тә, Министерство культуры да булдыра алмый. Миннән таләп итәләр. Менә шуннан да русча ул пәйгамбәрләр тарихына багышланган балалар өчен бик матур китаплар бар, бер 5-6 пәйгамбәр хакында. Әгәр дә ул татарча чыкса, бик яхшы булыр иде. Әйе, чөнки менә пәйгамбәрләр тарихы ул әхлакый тәрбия өчен бик эффектив, чөнки пәйгамбәр тормышы инде ул бар яктан кеше ничек камил булырга тиешлеген күрсәтә. Менә ул чыннан да теге балалар өчен ул татар телендә күп чыкса бик яхшы булыр иде. Безнең вакытыбыз чыгып килә, әгәр каршы килмәсә, сез без бу хәйрияче белән таныштырыр идек, сез каршы түгелме? Үзегез хакында бәлки сөйләп китерсез, бирегә чыгып. Менә чын хәйриячеләр тыйнак булалар инде алар. Сез, Абдурауф хәзрәт, бәлки сез әйтеп китерсез, каршы булмас. Безнең Аллага шөкер, без Казанга килгәч, без шушы шәһри Казанда кайсы үз вакытында Казан ханлыгының пайтахты иде, султаныбызның тәхте монда, шәһәрнең уртасында иде. Олуг Мухаммед хан хәзрәтләре хөрмәт, мәхәббәт белән бүген аның исемен яд итәбез. Рухы шат булсын, Аллаһ Тәгалә дуаларыбыздан, теләкләребездән хәбәрдар кылсын, хәбәрле кылсын, иншалла, сөендерсен. Менә бу шәһәрдә мин яңа дуслар, яңа кардәшләр таптым. Ягъни утка да, суга да бергә керерди кешеләр. Менә шулар арасында Рустам әфәнде, Булат кардәшебез кайсы велосипедта Казан шәһәреннән барып Мәккә Мөкәррәмәгә һәм Мәдинәгә зиярәт итте, хаҗ сәфәрен кылды. Менә Безнең Аллага шөкер шундый фикердәшләребез, дусларыбыз, урысча әйткәндә командабыз бар. Әүвәл Алла, Аллаһның исеме Раббыбызга, шуннан соң шушы дусларыбызга таянып, без алга барабыз, хәрәкәт итәргә тырышабыз. Али радияллаһу анһу әйткәнчә, хәрәкәттә бәрәкәт. Хәрәкәт итсәк, бәрәкәт булыр. Һәм Алладан беркемнән дә курыкмаган җегетләр, Остазыбыз Аббас хәзрәт Аллаһның арысланы аны хакында да китап чыкты шул якын арада. Аллаһның арысланы Аббас хәзрәт. Ул әйтә иде: "Хаяту яуми асадин хайру мин хаяти ибни ава миати сана". Бер көн арыслан хаяты, тормышы белән яшәү шакалның 100 ел гомереннән хәерлерәк. Безнең яныбызда Аллаһның арысланнары бар. Алар белән алга барып була. Алар сатмыйлар, качмыйлар, хыянәт итмиләр. Рәхмәт. Булат, сезнең дә әйтәсегез килмиме? Яхшы. Рәхмәт. Матбугат конференциясен төгәллибез. Барыгызга да зур рәхмәт. Китаплар